галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, олуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселманнар булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, Аллаһ сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җипләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә, барлык мөселманнарга да күркәм әдәп әхлакларга ия булырга куша. Һәм шул күркәм әдәп әхлакларның берсе биргән сүзеңдә тору, әманәтеңне үтәү, вәгъдәңне үтәү. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Я айюхаллазина аману ауфу бил-уқуд" дип әйтә. Ягъни Аллаһ Раббыбыз: "Эй иман китергән бәндәләр, биргән вәгъдәләрегезгә тугры булыгыз" дип әйтә. Һәм ушбу аятта Аллаһ Раббыбыз безне ягымлы итеп "Эй иман китергәннәр" дип әйтә. "Эй иман китергән бәндәләр" дип безгә мөрәҗәгать итә. Һәм безнең игътибарыбыз киләсе сүзләрдә нык булсын дип Аллаһ Раббыбыз шушы сүзне куллана. "Ауфу бил-уқуд". Әгәр бу аятны турыдан-туры тәрҗемә итсәк, ул аятның мәгънәсе биргән килешүләрегезне, булган договорларыгызны үтәгез дигән сүзне аңлата. Аллаһ белән кеше арасындагы булган килешү булсымы, договор булсымы, кеше белән кеше арасындагы договор булсымы, һәммәсе дә монда шушы мәгънәгә кергән. Һәм Имам ат-Табари шушы аятны аңлатканда булай дип әйтә: "Раббыгызга биргән вәгъдәләрегезне һәм килешүләрегезне үтәгез. Чөнки шул килешүләр аша Аллаһ үзегезгә биргән вазифаларны һәм шушы фарызларны алдыгыз, шуларны җиренә җиткереп камил рәвештә башкарыгыз" ди. Һәм шулай ук үзара килешенгән эшләрегезне дә башкарыгыз, бозмагыз ди. Әгәр үз өстегезгә нинди дә булса җаваплылык булган икән, обязательство дип әйтик, алган икән, аларны үтәгез. Башкарам дип җиренә хәтле җиткерегез һәм ышандырганнан соң сүзегездән кире кайтмагыз, үтәмичә калмагыз дип әйтә. Һәм әгәр дә аяттагы килешү договорлар дигән сүз галимнәрнең бердәм фикере буенча вәгъдә мәгънәсе дә монда керә ди. Ягъни бу аятта килешүләр, договорлар хакында гына түгел, хәтта авызыңнан чыккан вәгъдәләр дә менә шушы аятка керә дип әйтә Имам ат-Табари. Димәк, яңа гына әйтеп үтелгән аятта килешүләр генә түгел, бирелгән бөтен вәгъдәләр дә керә. Кеше авызыннан чыккан бөтен вәгъдәләр ушбу аятка кергән һәм без аларны үтәргә тиешбез. Ләкин кызганычка каршы, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенгесе көндә мөселманнар арасында инде башкаларын әйтеп торасы да юк, вәгъдә үтәмәү шире бик киң тарала башлады. Эш эшләгәндә килешү төзи, эшлим дип ышандыра, вакыты килеп җиткәч җиңел генә качып китәргә мөмкин. Әйе, килешү дигәч тә ул инде ике кеше арасындагы печать суккан, мөһер суккан килешү булмаса да, ике мөселманның үзара сүз бирешеп, сүз куеп, нинди дә булса эшкә килешсәләр, ул эшне нигәдер кайсы бер кешеләр үтәү тиеш түгел дип уйлыйлар. Договор булмаса, печатлар булмаса, биргән идем, әйткән идем, ярар гафу итәрсең инде дип, бик җиңел карыйлар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм кайсы бер кешеләр әйтәләр, ирәнделәр ди мөселманнарның тәртипле, әдәп әхлаклы, кулын күтәрми торган, зыян салмый торган йөрүче кешеләр икәнлекләренә.
Шуңа күрә сүзләрендә тормыйлар. Әз генә булса да борыннарына чиртсәң, алар шундук биргән вәгъдәләре исләренә төшә, үти башлый дип әйтәләр кайсы бер кешеләр. Әлбәттә, бу сүздәге кебек борынга чиртеп йөрү ярамый. Чөнки динебездә самоуправство дигән әйбер тыелган. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, бирелгән вәгъдәне үтәү динебезнең асылы булып тора. Һәм менә шушы ширнең дә арабызда киң таралган булганлыгына бер күрсәткеч булып тора. Һәм эшне эшлим, материалыңны кайтарам дип сүз бирә, инде вакыты җитүгә югалырга мөмкин. Бурышка фәлән кадәр акча ала, андан соң шул бурышын кайтарыр өчен артыннан йөгереп йөрергә кирәк, күн саен шалтыратырга кирәк, күрергә кирәк. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, кемнеңдер акчасы бетеп, хәле авыр булырга мөмкин, ләкин ул качып йөрергә тиеш дигән сүз түгел. Хәлең авыр икән, әйт хуҗасына, акча хуҗасына. Менә шулай иде, кичеп тора алмыйсың микән, гафу итә алмыйсың микән дип әйт, ләкин качып йөрмә. Ләкин китмә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә кешенең шулай өстенә алган вазифаларны, бурычларны, обязательстволарны үтәмичә йөрүе вәгъдәңдә тормау дигән сүз. Сүзеңне үтәмәү дигән сүз. Хәсан әл-Басри Мәидә сүрәсендәге әле генә әйтеп үткән аят хакында булай дип әйтә. Ушбу аятка Аллаһ Тәгалә бурышка алу килүчеләрне, сатып алу эшләгәндә килешенгән сүзләрне, арендага биргән булган килешүләрне, өйләнгәндә, аерылганда биргән вәгъдәләрне, бүләк итүне, игенчелек һәм башка төрле килешүләрне керткән. Шәригать кысаларыннан чыкмаган хәләл килешүләр һәммәсе дә ушбу аятка кергән дип әйтә ушбу галим. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә без менә шушы галим санап үткән килешүләрне, договорларны гына искә алсак та, үзебезнең хаталарыбызны танып, шул договорларны үтәү өстендә эшли башласак, ничек тә матур булыр иде, күркәм булыр иде. Кайсы бер кешеләр мөхтәрәм җәмәгать өйләнгәндә шушы хатын-кызны үз итәр өчен, яулап алыр өчен әллә нинди вәгъдәләр бирә башлый. Инде морадына ирешсә, өйләнсә, теләгенә килсә, ул бөтен вәгъдәләре турында оныта. Әллә хатынын кешегә санамый, әллә инде ул килешүләр бары тик ике ир кеше арасында, ике бизнесмен арасында гына булырга тиеш дип уйлый әллә. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, бу бик тә кабахат булган эш. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям өйләнгәндә хатыннарына биргән вәгъдәләрне үтәмәгән кешеләр хакында булай дип әйтә. Инна ахакку шурути ай юваффа биха мастахлалтум бихил фуруж. Ау кама кала саллаллаһу алейхи ва саллям. Үтәлергә иң хаклы, иң лаеклы булган шартлар өйләнгәндә хатын-кызны хәлал итүче шартлар дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Синең биргән вәгъдәң, синең биргән шартларың иң мөһиме, иң зурысы ул синең өйләнгәндә киленеңә, хәлал җифетеңә биргән вәгъдәләрең булып тора. Һәм бу хадис мөхтәрәм җәмәгать Сахих Муслим хадисләр җыентыгында килә. Алай гына түгел, ир белән хатын арасы гына түгел, хәтта кичкенә генә балаңа биргән вәгъдәләрне үтәү ул да безнең өстебездә бер җаваплылык булып тора. Уенчык булсынмы, конфет булсынмы, әллә нәрсә булсынмы? Чөнки кайсы бер кешеләр инде теге балаларын тынычландырыр өчен, балаларын теге яраттырыр өчен әйтәләр: "Кил яныма, шуны бирәм. Әйдә сүземне тыңла, моны сатып алам. Әгәр дә моны эшләсәң, тегене алып бирәм" дип вәгъдәләр бирә. Әмма ләкин менә урысларда шундый бик яхшы бер әйтем бар: "Слово не воробей, вылетит не поймаешь" дип әйтәләр. Әйе җәмәгать, әгәр дә сүзең авызыңнан чыкса, вәгъдәң әйтелсә, ул вәгъдәне әйтергә, үтәргә тиешсең. Бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хатынның баланы чакыруын күрә. Һәм теге хатын әйтә: "Балам, кил яныма, бер әйбер бирәм" дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хатыннан сорый: "Син аңа, балаңа нәрсә бирмәкче идең? Нинди әйбер вәгъдә иткән идең?" дигәч, теге хатын әйтә: "Мин финик бирмәкче идем балама" дип әйтә. "Балама финик, хөрмә җимеше каптырмакчы идем" ди. Һәм шунда Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әгәр дә син аңа бер әйбер дә бирмәгән булсаң, сиңа бер ялган әйтү гөнаһысы язылып куелыр иде" дип әйтә.
Ягъни әгәр дә шушы эшеңдә дә, шушы сүзеңдә дә, балаңны чакырганда да ялганлаган булсаң, бирәм дип бирмәгән булсаң, сатып алам дип алмаган булсаң, вәгъдә итәм дип вәгъдәңне үтәмәгән булсаң, өстеңә бер гөнаһ әйтте дигән, бер ялган әйтте дигән гөнаһ язылып куела, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, вәгъдә бирү, килешүләрне үтәү кешенең бөтен арала торган кешеләр белән бәйле. Һәм хәтта сабый бала булсынмы, хәтта балаларга сатып ала торган, бүләк итә торган вәгъдәләр булсынмы, һәммәсе дә үтәлергә тиешле. Һәм менә әти кешенең, әни кешенең бу вәгъдәләрне үтәве үз чиратында балага күркәм тәрбиядә булып тора. Һәм бала димәк әти әнисенә, әти әнисе баласына димәк кичкенәдән яхшы тәрбия биреп, сүзеңдә тору, вәгъдәңне үтәү исемле күркәм әдәп әхлакны өйрәтәләр, күрсәтәләр дигәнне аңлатып тора. Һәм Пәйгамбәрбез Аллаһ Раббыбыз да Коръәндә мөмин сыйфатларының күркәм әдәп әхлакларын искә ала. Һәм әйтә: "Вал-муфуна би'ахдихим иза аһаду", һәм килешүләрен йомгаклаганнан соң, ягъни заключать иткәннән соң башкаручылар дип әйтә. Ягъни мөминнәр кемнәр алар? Нинди сыйфатлары аларның? Алар килешүләрне төзегәч, килешүләрен башкаралар ди. Килешүләрен үтиләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, мөмин кеше шулдыр, ул ризалашса, вәгъдә бирсә, ул шушы вәгъдәсен үти. Кем инде әгәр дә килешүләрне үтәми икән, ул җәмәгать монафиклык сыйфатларына ия була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Монафикның 3 билгесе бар. Әгәр сөйләсә ялганлый, вәгъдә бирсә вәгъдәсен боза, һәм әгәр дә аңа әманәтне тапшырсалар, әманәткә хыянат күрсәтә", дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче бер хадисендә әйтә: "Кем шушы 4 сыйфатка ия булса, чип-чиста монафик булыр" ди. Һәм әгәр шушы 4 сыйфатның берсе генә булса да, димәк бу кешедә монафиклык сыйфаты булыр. Ул сыйфатны бетергәнчегә кадәр ди. Әманәт тапшырылса, әманәткә хыянат күрсәтә. Сөйләсә ялганлый, вәгъдә бирсә вәгъдәсен боза, һәм берәр кеше белән сүзгә килсә, шигеннән чыгып, ызгыша, талаша башлый, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм уйлап карагыз, менә бу хадисләр безнең тормышыбызга туры киләме? Безнең җәмгыятебездә бармы? Безнең кардәшләребез арасында бармы? Һәм ялганлый, вәгъдәсен боза, хыянат итә, ызгыша, талаша, этләшеп йөри. Кем бит? Кемдер? Менә шушы 4 эшне дә эшләргә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. 4 сыйфаты да анда бар, дип әйтергә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез дә бу кешене куркытып нәрсә ди? Чип-чиста монафик булыр дип әйтә. Бу бит куркыныч сүзләр шунлыкта. Һәм инде әлбәттә бу безгә син монафик, син фәлән, син төгән дигән сүзләр әйтергә хукук бирми. Без алар әйтергә ярамый безгә. Әмма ләкин Аллаһ каршында бу сыйфатларга ия булган кеше үзенең хәлен күреп куркырга тиеш, сакланырга тиеш һәм бу афәтләрдән котылырга тиеш. Вәгъдәләрне үтәү сыйфаты Аллаһ илчесендә мусламаннарга гына карата түгел, хәтта бөтен кешеләргә дә бар иде, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез вәгъдәле биргән вәгъдәләрен мөслиманнарга, мусламаннарга гына түгел, хәтта тирә-ягындагы башка кешеләргә дә бирә иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер вакытны Абу Рафи исемле бер сахаба килә. Ул вакытта мөшрик иде. Аны Мәккә мөшрикләре бер эш белән Пәйгамбәребезгә Мәдинәгә җибәрәләр. Ләкин Мәдинәгә килгәч, Пәйгамбәребез белән сөйләшкәч, ислам дине нуры күңеленә үтеп керә һәм ул Аллаһ илчесенә булай дип әйтә: "Мәккә мөшрикләренә бүтән кайтмыйм бер кашанда", дип әйтә. Һәм шунда Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин бирелгән вәгъдәләрне бер кашанда бозмыйм һәм мин илченең, ягъни гонец, посланникның кайтармыйча тормыйм", дип әйтә. "Син кайт өеңә", ди. Ләкин әгәр дә йөрәгеңдә нидер булса, иман нуры булса, кире кил, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шунда Абу Рафи кире өенә кайтып китә, Мәккәгә кайтып китә. Һәм өстендәге булган вазифаларны үтәп бетерә, һәм шуннан соң гына кире Пәйгамбәрбез янына килеп, исламны кабул иттем дип игълан итә.
Һәм икенче бер хадистә дә әйтелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем вәгъдә белән иминлектә булган, мөселман булмаган кешене үтерсә, кыямәттә җәннәт исендә сизмәс дип әйтә. Ә җәннәт исе 40 еллык ераклыкка хәтле аңкып торыр ди. Ягъни уйлап карагыз, Пәйгамбәрбез әйтә, мөселманны гына түгел, мөселман булмаган, иминлектәге булган кешене үтерсә ди, җәннәт исен сизмәс дип әйтә. Һәм бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, кызганычка каршы, бу мөселманнар булмаганнарга гына түгел, хәтта мөселманнарның үзара, үз эшләрендә дә булган шушы хыянат белән бер-берсенең канын кыялар һәм шушындый бик начар күренешләр була. Һәм менә бүгенге көндә дә ишеткәнсездер, аны бөтен интернетта да, телевидениедә, радиода да әйттеләр, әйме, Казан шәһәреннән кешеләр утырып таксига китеп, чит шәһәргә баргач, шул бөтенесе дә мөселманнар, булар да мөселман, шоферы да мөселман, машинасын алам дип, йырткычларча, әйме, хыянат итеп, бу кешене үтерәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Ниндидер акча өчен, әйбер өчен, мөхтәрәм җәмәгать, мөселманнар бер-берсенең канын куялар. Бик тә кабахат булган эш. Һәм Аллаһ сакласын, кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иң беренче иттереп кан мәсьәләләре шишелер дип әйтә. Иң беренче иттереп кан проблемалары бер-берсенә каршы чыгар, бер-берсе белән хөкем чыгарылыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу бик зур хыянат, Аллаһ сакласын. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, менә мондый күренешләр ахыр заман галәмәте дә булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде, кыямәт көне алдыннан үтерү артыр дип әйтә. Кешенең гомере, кешенең каны юкка гына саналыр. Әллә ни тиеннәр өчен, әллә ни әйберләр өчен җиңел генә кешене гомереннән мәхрүм итәрләр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә бу җинаятьләрдән сакласа иде, имин кылса иде. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә адашулардан һәм Пәйгамбәрбез юлыннан тайпылудан сакласын. Һәммәбезгә дә иминлек, әманәтне тоту, вәгъдәләрне башкару сыйфатларын насыйп итсә иде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбез дә биргән вәгъдәләребезне үтик, сүзебездә торыйк һәм үзара килешүләрне саклыйк, гадел булыйк. Аллаһ Раббыбыз безгә булай дип әйтә: "Ва ла яҗриманнакум шанаану қаумин ала алла таъдилу, иъдилу хува aqrabu lit-тaqва." Кешеләрнең нәфрәте, кешеләрнең әшәклеге сезне гаделсезлеккә этәрмәсен. Гадел булыгыз, чөнки гаделлек тaqвалыкка якынрактыр. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.